Сәлам малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти-әниләрегез. Физкульт привет, кадерле спорт сөючеләр. Бөекбритания башкаласы Лондонда 30-нчы Олимпия уеннары гөрләп гөрли. Мин дә спортсменнардан калышмыйм. Киемем белән булса да аларга ошарга тырышам. Ә сезнең яраткан җырчыларыгызның Олимпия уеннарын күзәтергә вакытлары кала микән? Һәм татар эстрадасы җырчылары арасында беренче Олимпия уеннарын оештырсак, нинди спорт төрләрендә ярышырлар иде икән? Моны без музыкаль олимпиада, дөресрәге музыкаль каймак хитлар парадында тикшереп карарбыз. Ләйсән Гимаеваның телевизор карарга вакыты юк. Шулай да соңгы яңалыкларны иптәше Булат җиткереп тора ди. Телевизор карарга вакыты булмаса да, атнага берничә тапкыр спортзалга барырга вакыт таба ул. Фитнес һәм аэробика белән һәрбер хатын-кыз шөгыльләргә тиеш дип саный. Олимпия уеннарында җиңел атлетикада көч сынашырга әзер ул. Җитмәсә барьер белән йөгерү Ләйсәннең күптәнге хыялы. Яшин синең барлыгыңны тоеп, йөрәгемнән назлы исемеңне юк беркемдә ала алмас чуеп. Аерылды юллар кем гаепле, инде язмыш үземне. Мәхәббәткә кырау булып төшкән Нинди җәйге Олимпия уеннары су спорт төрләреннән башка устын инде. Җырчыларыбыз арасында су кыйнырга, йөзәргә яратучылар күп булса да, Эльмира Сулайманова кебек сәгатьләр буе судан чыкмаска әзер булучылар сирәктер. Шуңа да Эльмираны җырчылар олимпиадасына 400 метрлы дистанциягә йөзәргә җибәрәбез. Брас белән йөзәме, баттерфляймы, аркадамы мөһим түгел. Иң мөһиме алтын медаль алып кайтсын. Мондый талантлы җырчыга бер генә медаль аз булганлыктан, икенчесен ул трамплиннан суга сикереп алачак. Хит-парадта кирәк түгел дип җырлавына да карамастан. Ятлар белән чуалуым,
Tügelinde yanalıq, minde qalmadı hislər, dirilep yanırlıq, yatlar bilen şu alığım. Tügelinde yanalıq, minde qalmadı hislər, dirilep yanırlıq, süyem demek gerek tügel, tüsüğün süyün, nige gerek azaplarını, bəxit bit ula deyün. Süyem demek gerek tügel, tüsüğün süyün, nige gerek azaplarını, bəxit bit ula deyün. Sina degen ılık hisler, nigedir tanıklandı, dingizlerde şoğlap durgan suyu dünyamtın kaldı. Sina degen ılık hisler, nigedir tanıklandı, dingizlerde şoğlap durgan suyu dünyamtın kaldı. Süyem demek gerek tügel, tüsüğün süyün, nige gerek azaplarını, bəxit bit ula deyün. Süyem demek gerek tügel, tüsüğün süyün, nige gerek azaplarını, bəxit bit ula deyün. Şatlan eli, süyün eli, unut elimin varın, azat idem süyümden sina ne gerek dağın. Şatlan eli, süyün eli, unut elimin varın, azat idem süyümden sina ne gerek dağın. Süyem demek gerek tügel, tüsüğün süyün, nige gerek azaplarını, bəxit bit ula deyün. Sizler Ayrat bilen Niyazga qarayım da Niyazı biraz sport bilen şug'ullangan kebek ko'rinsa, basketbol bilen deyik. Ayratı sport turunda televizor bilen gejit orqaligina tanish kebek tuyula. Şuada yigitler birgalashib batutda sikiriu yarışında qatnashirga tilak bildirdiler. Күрәсен күңел ачу паркларында нәни балаларның батутта сикергәннәрен кызыгып карап торалардыр. Амында профессиональ рәвештә Россия данын яклыйлар. Рәхәт тә патриотларча. Айрат үзе уеннар арасында кайсын булдыра аласың дигән сорауга җәядән ату һәм өстәл теннисы дип җавап бирде. Студент елларында шулар белән шөгыльләнгән күрәсең. Безне карлар туктатмады, әгәр кызлар чакырса. Алны-ялны белми иде, өйгә җәяү кайта иде. Юлга акча калмаса, юлга акча калмаса, ярсу иде йөрәкләр, якты иде теләкләр. Әле кичәгенә кебек бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп. Әле кичәгенә кебек бер шусыз студент егет, яшәгән без уйнап көлеп, бу дөньяның тәмен белеп.
nelerge bugün kütme dostumda konam dedik İge arıp kayta idik Kuzda yımay ayta idik İmiş deriz irendik İmiş deriz irendik Yar sol ide yürekler Yaktı ide tilekler Elle gişegine kebek Bir şunsuz student yigit Yaşagan biz oynap girip Bu dünyanın temin bilip Elle gişegine kebek Bir şunsuz student yigit Yaşagan biz oynap girip Bu dünyanın temin bilip Әлфина Асқамованың спорт комитеті бары біргіне ойын түріне кіртмәс еді. Ол да болса баскетбол. Әміне су полысына бір сұраусыз. Онда буй оның қадар мүхим түгіл. Шулай айтып, су полысы бойынша хатын-қыз жыршылар командасының капитаны Әлфина Асқамова болашақ. Мұнан тыш Әлфина ханымның тағы бір сейір тілегі бар екен. Боксшы болып қарау. Телевизордан қарағанда мен боксерның тактикасын гел күзетіп тұрам. Хәтта күндешні нокаутқа жіберу үшін қойсы жеріне суғарға тиіш екенін яқшы білем дейді жыршы. Қараңғы пішмақта Әлфина Асқамованы ұшырақтырға язмасын. Әміне Илдар Ахматов құрықмыша янында басып тұрып жырлый әлі. Жырлағанда Әлфина ханымның махсус тактикасын Илдарда текшіріп қарау тілегі уянмасын тағын. Илдар, сақ бол. Şaşak ömürler Bitmirinde iken bir güne İşlemesi izdi işlerge Vakit gitmegenin bir güne Ey ömürler şaşak ömürler Bitmirinde iken bir güne İşlemesi izdi işlerge Vakit gitmegenin bir güne Kadersiz ömürler gıybret için Abid bizni ümit yaşatar Şekke bulgan maturuylar Utlu yaşın nereden yaşnadı Ey ömürler şaşak ömürler Bitmirinde iken bir güne İşlemesi izdi işlerge Vakit gitmegenin bir güne 5 yaşından alıp 10 yaşına kadar Albina Апанаеваның Германияда яшәгәнен белә идегезме? Менә шул вакытта Альбина волейбол белән шөгыльләнергә өлгергән. Дөрес, Татарстанда бу шөгылен ташлаган. Олимпия уеннарында җырчы кызыбызга теннис уйнарга кирәк дигән фикергә килдем мин. Беренчедән Мария Шараповага кайсыдыр ягы белән ошаган булса, икенчедән бер интервьюсында Альбинаның ак маечка, ак итәк һәм ак бейсболка кияргә яратканын ишеткән идем. Шулай итеп Татарстанның булачак беренче ракеткасы билгеле булды. Музыкаль каймактагы позициясе да безгә билгеле. 11-нче урын. Синең белән генә шуны иркенде, я синең белән иркен сулый мин. Янәшәнедән генә атлап барыр өчен, туры юллар гына сайлый мин. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең хисләрдә. Син булмасаң янда шуны дуймың соң миңа. Син булмасаң белмим нишләргә. Синең мәхәббәтең миңа башка төрле синең
Хакимов яшьтән спорт белән бик дус. Мәктәптә укыганда 5 километрны 13 минутта үтеп беренчелекне алганы әле дә хәтердә ана. Җәйге спорт төрләренә килгәндә Илдарны мин байдаркада күрәм. Үзе дә каршы түгел. Ишкәк кенә ишә алырмын диде ул безгә. Шуны да әйтеп узасы килә, Гүзәл белән Илдарның гаиләсендә тиздән ишәю көтелә. Август урталарында алар икенче тапкыр әти-әни булачаклар. Шул хөрмәттән булачак әти элиталы загородный клуб Коттеджлар поселогыннан участок алып куйган. Үй сала башлаганчы тренировкаларын шунда үткәрсә дә була аңа. Үткәнемә кайтам синең яныңа, моңсу күзләреңә табынырга. Мин бит синнән бер ниемет итмим, һәм рөхсәт көтмим сагынырга, һәм рөхсәт көтмим сагынырга. Сагынам да сине эзләп, кайтып китәм кабат үткәннәргә. Бүгенемдә сине табар өчен, үткән кире кайтмый дисәләр дә. Җырчы кызыбыз Аишаны кайсы спорт түрендә катнаштырырга икән дип уйлап утырганда, алар гаиләдә 5 кыз икәне искә төште. Бишесе дә чибәрләр, талантлы булганнар. Алар өчен синхрон йөзү менә дигән спорт төре. Телевизордан карап торганда сулу кызларның суда бер тигез итеп матур элементлар ясавы кемне сокландырмый икән. Бишесенә 5 төрле йөзү костюмнары кидертеп бассейнга тизеп куйсаң, кайсы егетнең йөрәге түзләр иде икән. Кызлар белән сөйләштем. Алар бүген үк риза. Күз алдына китерегез, трибунадан игълан ителә. Бассейнга синхрон йөзү буенча апалы-сеңелле 5 бер туган Ганиуллиналар чакырыла. Шәп бит. Уртанчы кыз Аиша хит парадыбызда 9-нчы урында. Чираттагы спорт түрі хоккей. Җәй көне нинди хоккей тагын диярсез. Ширемдәге туплы хоккей. Команда капитаны итеп Ринат Рахматуллинны сайладык. Моннан да кулай претендент юк эстрада. Иптәш Рахматуллин яшь чагында хоккей уйнап, җырчы карьерасын сайламаса, оста хоккейчы булырга җыенып йөргән. Дөрес, бузда уйный торган хоккей. Ләкин клюшка тота алган уенчыга ул мөһиммени. Бузда булдыны да, ширемдә булдыны. Моңа өстәп, каты бузга егылып, берәр җиреңне имгәтү куркынычы да азрак. Күктәдә ай шулук икән, күктәдә ай шулук икән, безнең яшьлек языннан. Аккаенны шаһит итеп, аккаенны шаһит итеп, исемнәрең язылган. Синдә һаман шул иде,
Üzgermeden benim inide Eytirsin de oralardan, eytirsin de oralardan Yıllar uzmadan geride Sinde haman şul iyiydi Üzgermeden benim inide Eytirsin de oralardan, eytirsin de oralardan Yıllar uzmadan geride Yıllar uzgaş barıp koytam, yıllar uzgaş barıp koytam Yaşlığım alanına Göz aldımda senin gözler, göz aldımda senin gözler Köngülde sağıştığına Sinde haman şul iyiydi Üzgermegen benim iyiydi Eytirsin de oralardan, eytirsin de oralardan Yıllar uzmadan geride Kimlerdendir Olimpiyada oyunların televizordan qarırga vakitlari yok. Kimlerdir bu vakigaga tüplep ezirleneler. Rishad Fazli Ahmetov mesela. Yigit hatta oldan sport kibitine barıp, ungay sport kostyumu da alıp koygan. Bu kostyumu bilen özünün birinci klibinde da tüşürge ulgurgan. Klipni biz so'ngroq muzikal qo'ymoqda qararmiz. Sport turi etib Rishadga BMX deganin kelishtirdik. BMX velosipedga o'tirib, tramplinli, shuqurli avur trassani uzuq. Ekstrem yaratuvchi Rishadga mina degan. Boshtaroq Rishad mototsikl saylamoqchi edi, lekin mashina yurti to'noqlig'ida A kategoriyasi yo'q ekanini esga tushirib, velosipedni sayladi. Yanlarımda yarisin var bin kanat koyuşu Şingem digen güllerime sular sibip duruşu El yarisin ışıradın yaşlığını tonun arında Balbalın bulup sayılarga Kungelimin tallarında Kungelimin tağlarında El yarisini ışıradın yaşlığını tonun arında Balbalın bulup sayırarga Kungelimin tallarında Kungelimin tallarında Bina jingel yaşavları Sin bulsan yanarımda Tübendekli baş yemin Dizilenip allarına El yarisin ışıradın yaşlığını tonun arında Balbalın bulup sayırarga Kungelimin tallarında Kungelimin tallarında El yarisin ışıradın yaşlığını tonun arında Balbalın bulup sayırarga Kungelimin tallarında Kungelimin tallarında Kızlar hem sport. Bundan da maturrak yangıravşı süs tizme var mıken? Beyrekte sulu güzel zat hem nefis gimnastika olsa. Kışkıneden bu sport türü bilen Dine Valiyeva şıgıllengen. Sonra bu şıgılı nefis bir tügelegene kuşken. Dine'ni gırur revişte bu iki olimpiya oyununa jiberirge bula. Nefis kişinin gimnastikası da biyu da nefis bulurga tüyüş. Yigitlerinin küplerin ot üstündeki xottın kızdetlendire. Dinege ot sportu da kelişir idi menimçe. Lekin ot üstte bulurga tüyüş. Şulay bulsa jiңu bizning qo'llarda. Jonimning ingiziga lanagan yuqsangan mezgilinida kelib jetar meni yonina mahabbat tezliginida qanotli xiyollarim mening tutmaman tizginida kelib jetar meni yonina mahabbat tezliginida qanotli xiyollarim mening tutmaman tizginida kelib jetar men yonima mahabbat tezliginida.
Kütküne ömrü yazımda Kaldırma küzlüğüme Kanatlı hıyallarımın Tutmamın tizgininde Gelip jitermen yanına Mehabbet izligini de Kanatlı hıyallarımın Tutmamın tizgininde Gelip jitermen yanına Mehabbet izligini de Bir yolu 3 sport türünde yarıшу triatlon деп атала. Татарчасы шатлон була торгандыр инде. Бу төр ярышта катнашыр өчен менә дигән претендентка Алина Баширова. Велосипедта йөрү белән йөзәргә яратам, ә шабуга килгәндә көн сайын кич белән вакыт булганда җиңелчә генә йөгереп кайтам диде ул. Алина, ә бу шөгыльләреңнең вакыт нормативына да сыярлык итеп эшләсәң, менә дигән спортсменка син. Ә бәлки комсомолка, кам просто чибәркәй. Yaratmın ki temdigen bu Yalnızımны kaldırıp Bitlerimden bir übüt al Bitlerimden bir übüt al Soңғысы degeni bulap Öpkələmin al öpkələr Dəşmişə də yürügələr Sağındırıp yalandırıp Üzəgimni özgələr Üzəgimni özgələr Telefonun yürü alma sağındır sin sağındır Öpkələmin al öpkələr Dəşmişə də yürügələr Sağındırıp yalandırıp Üzəgimni özgələr Üzəgimni özgələr Öpkələmin al öpkələr Dəşmişə də yürügələr Мөнир Рахмаевны гәүдә төзелеше һәм пластикасы буенча спортсмен дияргә була. Үзе дә оннан ерак түгел. Кечкенәдән дус егетләр белән футбол уйнап үстем ди җырчы. Хәзердә вакыт булганда бутсыларын киеп, туп тибәргә шаба ул. Кызганыч, Олимпия уеннарында бер футболист белән генә әллә ни уңыш казанып булмый. Шуңа да егетебезне фехтование ярышына җибәрәбез. Мөнирнең хәрәкәтчәнлеге белән алтын медаль безнеке булачак. Әлегә 4нче урын музыкаль каймакта. Yalan kөгәндә син генә бер генә бирмим һичкемгә Шиятlar, аралар, ышанма сүзләргә Мин бит сөям сине генә Ал, нәфис күңелеңә сал Минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем Кал, сөю диңгезендә кал Көтә безне офыкта бәхет көннәре Ал, нәфис күңелеңә сал Минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем Кал, сөю диңгезендә кал Көтә безне офыкта бәхет көннәре Hey! Kızlar biyimiz bir gele biyimiz ulan! Hey! Hop! Hey! Kızlar biyimiz hey! Al, nefis күңелеңә сал Минем тик сиңа дигән ихлас хисләрем
Kal Seyu dengizinde kal Küte bizni ufukta Baxit günleri Al nefis ko'ngilingga sol Menim tesingla degan Yig'las keslarim Kal Seyu dengizinde kal Küte bizni ufukta Baxit günleri Kal Seyu dengizinde kal Küte bizni ufukta Baxit günleri Ранил Нуриев белән элемтәгә кереп булмады. Чөнки ул Барселонага китеп барган. Бәлки Олимпия уеннарының Испанияда түгел, Бөек Британияда икәнлеген белми калгандыр. Бәлки Испаниягә ул футбол буенча быелгы Европа чемпионнарын котларга киткәндер. Быелгы футбол чемпионатын нәкъ тә испаннар отты бит. Шулай итеп, җырчылар арасында оештырылган беренче Олимпиадага эләкмәячәк Ранил. Моңа карамастан бронзаны музыкаль хит парадыбызда яулый. Молодец, Ранил. Seni yarattuğumni o'zimda bilmaganman ko'klardan yulduz izlab yurganman qadrini bilmaymiz shu yo'g'otib qaramaycha quyoshsiz qolayozdim men anglamaycha sen menim yonimda bor dunyo kulli hazir men butun dunyoni qo'sharga azir sen menim yonimda Temre hazır Dağlarını koşarırga Mening de hazır Ne kadar matur kızlar Yavli olmuyor yürekne Senden başka bir kimde gerek mi? Ko'klarga minib buva Sen bo'lsang yonlarimda Dünya matur biz ikov birga chog'inda Sen menim yonimda Bor dunyo kulli hazir Men butun dunyoni qo'sharga azir Sen menim yonimda Bor narsa tamri hazir Tog'larni ko'sharga Mening de azir Sen menim yonimda Men sening yonimda Sen menim yonimda Bor narsa tamri hazir Tog'larni ko'sharga Mening de azir Men butun dunyoni qo'sharga azir Hit paradımızın gümüş medali İldar Ahmetov'da. Belki Olimpiyadada altının da alır. İldar ağır atletika boyunca sport masterına kandidat iken. Yaş çağında haman gir ham штанга көтәргән. Буйымда haman ağır көтәргәнгә үсмәде инде дип шаярта үзе. Штангис Ахметов хит парадның икенче урынында. Гомерлек үкенеч җыры белән. Бәлки гомерлек үкенече дә гиргә булган мәхәббәтеннән аерылудадыр. Бәлки. Belki biraz tınışlanır idi Son bulsa da beni anlasan Saylar idim barısını güne Ötkenlerge yolunu tabalsan Kayanlığına tabi Yanığına tabi davaların Her nefes gelen köngülge Seni anlay bilmegenim için Bu günlerge ağladı ömürge Seni anlay bilmegenim
момент көттірген алтын медаль хужасы Эльмира Нагыймова. Эльмираның кайсы төр спорт белән шөгыльләнгәнен белсәгез ышанмассыз. Карате. Әйе, уеннар арасында иң кырысы саналган карате белән дус җырчы кызыбыз. Аның карате буенча сары билбавы һәм күп кенә дипломнары да бар икән. Шуңа күрә Эльмираның ачуын чыгармау яхшырак сезгә. Бәхет дигән тирән күлнең суларыны шәриден, синең белән шул күлләрдә аккыш булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер юлы кабатланмый, узган гомер кайтмый юл. Кадрене белеп яшик җаным, һәр минутының бергә вакыты. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Олимпия уеннары дөньядагы иң популяр спорт чарасы. Безнең караучыларыбыз арасында 80нче елда Мәскәүдә узган Олимпиаданы үз күзләре белән күрүчеләр дә бардыр. Тиздән үзебездә Казанда универсиада узачак һәм бу факт безне шатландыра. Профессиональ спортчылар булмасак та спорт белән шөгыльләник, дуслар. Сәламәт тәндә сәламәт акыл. Сәламәт акыл музыкаль каймак хит парадын карый. Сезнең белән булды комментатор диджей Вас, физкульт. Пока.